Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 июнь, сишәмбе. Мен Әлзә Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген 15 июнь көнне халыкара җил көнен билгеләп үтәләр. Үзенчәлекле көн Җил энергетика ассоциациясе һәм җил энергиясе буенча халыкара киңәшү үзәге инициативасы буенча билгеләнә. Максаты җил энергиясының зур мөмкинлекләренә карашны юнәлтү. 1918 елның 15 июнендә Россиядә яшь натуралистлар көненә нигез салына. Бу көнне Мәскәүдә яшь табигать сөючеләр беренче тапкыр оештырылган экскурсия үткәрәләр. 1667 елның 15 июнендә Сорбонна университетының математика, философия һәм медицина профессоры Жан-Батист Дени дөньяда беренче тапкыр 16 яшьлек егеткә бәрән канын агыза. Бу факт уникаль дип санала, чөнки канның 4 төрле группалар барлыгы 250 ел үткәч кенә билгеле була. Язучы Рабит Батулланың бұрынғы заманнан берле сакланып килгән шкафларында нинди хазинәләр бар икән? Бу турыда ул үзе сөйләп китә. Исән сауларымсыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә Ширшадагы ядкарханәдә без утырабыз, менә минем эш бүлмәсендә. Менә монда бер бәләкәй генә шкаф бар. Ул бик иске, бұрынғы заман, ул ишелеп төшкерсәң дә иске ишелеп төшә торган. Ләкин анда ниндидер бер мәгълүмат саклана. Әйтик, мәсәлән, менә ачып карыйк әле. Менә монда менә бу кулъязмалар. Мин язган кулъязмалар. Әйтик, мәсәлән, менә монысын алып карыйк әле. Мәсәлән, ул кулъязмалар китап булып чыктылар күбесе. Үкенечтә түгел. Ләкин менә мондагы кулъязмаларны инде аны барсында күчереп язарга кирәк. Компьютерга күчереп язарга, чөнки монда көндәлекләр бар. Бу аннан тагын бик күп менә burada. Әйтик, томнар әзерләгәнмен менә мин. Менә бу хикәяләр, беренче том, икенче томында, анда аннан соң менә бунда 7нче томнар, 8нче томнар. Менә бунда Казан утлары журналында минем басылган әсәрләр буш түгел, димәк тикмәгә җыелмаган. Менә бунда хикәяләр. Менә бунда урыннары җәннәттә булсын дигән китап. Дөресен әйткәндә, бу минем иҗатымның бер көзгүседер дип уйлыйм. Чөнки монда 19нчы гасырдан алып 20нчы гасырга хәтле булган татар сәнгатькәрләренең язмышы язылган. Документ, бар тик документ кына, бер инде ялган юк. Тукай булсын, Хаязис Хакый булсын, Исәнбәт булсын, барысы да бүтән документларны туплап яздым мин монда. Аннан соң менә тагын Прозат Исәнбәтнең альбомы. Мин сезгә бу турыда сөйләдем, Прозат Исәнбәтнең альбомы турында. Ул минем 2 данәдә саклана. Берсе Казанда, берсе монда. Чөнки бу бик кадерле минем өчен. Ул чөнки зур рәссам һәм режиссер. Аннан соң монда менә Сөембикә романы менә шулай. Ул менә аны күтәреп тә булмый. Ул бит инде 3 тапкыр яңадан басылып чыкты. Бер русча, 2 тапкыр татарча язылып чыкты. Менә минем кулъязма менә монда. Бу кулъязма кем өчендер бик кадерледер. Кем өчендер сүплеккә чыгарып атырга кирәктер бәлки. Ләкин мин аны шушы ядкарханәдә саклыйм, анда минем бүтән хиссиятым менә шушында топланган. Сөембикә турында мин нәрсә уйлыйм, ничек язып була, кайчан язып була, ничек итеп аны акларга кирәк, чөнки Сөембикә тарихта бик яманат алган кеше. Аны пычратырга тырыштылар. Аны кимсетергә тырыштылар. Тарихчылар да кимсетергә, хәтта бүген көндәге шагыйрьләр дә кимсетергә тырышалар. Мин бары тик
hakikat diledim. Çünkü tarihte gıybet köp. Tarihçilarda gıybet köp. Men ime süymikeni halk nişik itip ime manarasın saklay, nişik itip ona kilip namaz okuy. Eğer de ol bızık bulsa, eğer de ol satlık bulsa, yıllar boyuna kilip namaz okuydu miken şu manara yanına kilip. Oylap qarağız әле siz. Менә benim bütün uy fikirlerim şu romanға salınған sizin қолда ol, onu okuy alasız. Hem min onu менә şu kol yazmasında yatxarxanada saklarga tilim. Bu da урын alır özünde. Şolay etip biz benim iş bölmemdeki reportajını tamam etemiz. Qarağız, soraуларыңыз болса, миңа сораулар жибәресез телевидениега яки анда язучылар берлегенә. Мин сезгә җавап бирергә тырышырмын. Сау калыгыз. Без туры эфирда эшлибез, матур көн, күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. 20-нче елларда Урал һәм Урта Идел буйларында булган ачлык еллары әле бүгенге көнгә кадәр тулайым өйрәнеп бетелмәгән дисәк тә була. Шушы тетрәндергеч вакыйгаларга багышланган күп кенә сорауларга җавапларны режиссер Илгиз Зәйниев куйган спектаклендә эзли. Тиздән аның премьерасы көтелә. Бу турда без студиябызның кунаклары, Әкият Курчак театры артистлары Дилүз Хуҗахмәтов һәм Альбина Шагалиева белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәмез Альбина, хәерле көн Дилүз. Хәерле көн. Шулай итеп тиздән Курчак театрында «Әдәмнәр» дип исемләнгән спектакльнең премьерасы көтелә. Әйе, 24-26 июнь көннәрендә Әкият Курчак театрында Галимҗан Ибраһимовның әсәренә нигезләнеп куелган «Әдәмнәр» спектакльнең премьерасы була. Шулай. Бу көчле, бу тетрәндергеч әсәрнең менә Курчак театры сәхнәсенә менүе инде ул татар театр дөньясында бер зур вакыйга дип әйтәсем килә минем. Һәм инде безнең Курчак театры өчен дә бу зур батырлык, зур горурлык безнең Сез шулай өчен. итеп кабул иттегез димәк. Әйе. Бу яңалыкны. Яңа адым. Без артистлар өчен дә ул әлбәттә зур үсеш. Чөнки материал бик авыр һәм мондый теманы Курчак театрында күтәреп без инде андый спектакльләрдә уйнарга безнең опытыбыз әз. Шуңа да карамастан безгә тәкъдим иткәч инде Илгиз Нурич тәкъдимлә чыккач без үзебезне шундый канатландырып һәм әлбәттә ничектер күтәренке кәеф белән бу эшкә алындык. Чөнки труппада артистлар күп. Без ничектер икебез генә сайландык. Бу спектакльдә без ике артист һәм ул шундый камерный спектакль булуына карамастан кеше залда барачак бу спектакль. Барыбер ул шундый масштаблы зур вакыйга булачак. Сез ике генә артист дип әйттегез, рольләрегез бит әле анда күп. Шулай бит, сез бер юл берничә роль башкарасыз. Шулай, анда Курчаклар безнең стилистика буенча рәссам, безнең баш рәссамыбыз Сергей Рябинин стилистика буенча да, һәм инде мин үзем живой планда да, һәм Курчак белән эшләгәндә дә мин алар белән бергә булам. Мин дә шул халык кебек. Минем инде образым, ул мин дә шул Курчакларга ошарга тырышып, мин пластика буенча да, һәм инде тәннең һәрбер хәрәкәте буенча да шул Курчаклар кебек хәрәкәтләнәм. Мин алар белән. Һәм без инде Альбина белән өйрәндек. Ул бик кызык эш. Без инде Курчак театрында өйрәнгән. Кайбер спектакльләрдә 4-5 рольне уйныйбыз без. Бер юлы башкарабыз. Шуңа без бер-беребезгә биреп шулай җайлаштык. Әлбәттә инде бу артистлардан берникадәр осталык таләп итә. Чөнки тавышны үзгәртергә кирәк. Һәрбер Курчакның үзенә генә хас хәрәкәте бар. Үзенең речевая характеристика дип әйтәбез инде без аның сөйләм алымнары үзенә генә хас бар. Моны ялгышмыйча, буташмыйча куллана белергә кирәк. Шуңа берникадәр бездән ул бер-беребездән бер-беребезне тую кирәк. Чөнки Альбина кайбер сәхнәләрдә ул, мәсәлән, икенче сәхнәгә инде әзерләнә, ә мин әле аның курчагын алып эшләп бетерәм. Ул вакытта үзе әле нәрсәдер аста әзерли, һәм шул ук вакытта мин ул тотып утырган курчакны әле һаман тавышландыра. Тамашачы моны белми дә, сизми дә, шулай тамашаны карап утыра. Сизелми. Менә шундый катлаулы яклары бар. Ләкин бу бик кызыклы эш. Без моңа бөтен башыбыз, җаныбыз, тәнебез белән кирип китеп бу спектакльгә бөтен утулай үзебезне биреп эшлибез. Әйе, Курчакларны инде искә алып киттек. Шулай бит спектакль үзенчәлекле һәм инде минем Курчаклар да бик тә үзенчәлекле булачак әлеге спектакльдә. Курчаклар
гына түгел, безнең инде бу Декорация да. формасы, минемчә, мондай спектакльләр Татарстан Республикасында әле булганы юк. Аның формасы, аның декорациясе, ул әлбәттә яңаша күренәчәк. Безнең тамашачыга бу яңа. Чөнки мин серләрне ачып бетермим. Һәрбер тамашачы үзе уйлар, бу декорация нәрсәне аңлатыр. Бу спектакльдә бик күп символлар һәм курчаклар да безнең символлы. Алар инде безнең курчаклар художник белән һәм режиссер алымы белән шундый битләре аларның киткән бәрәңге формасында. Шуңа ул әлбәттә аңлатыла, бу заманда алар инде шул ачлык заманында бер-берсен ризык итеп күрәләр һәм Кешеләр дә безнең шул ризык кебек ала. Менә безнең рәссам бик уңышлы менә шундый тапты. Менә тамашачыларга җиткергә теләгән иң төп фикерегез сезнеңчә? Беренчедән, бу бит чын тарихта булган вакыйга, бу 21нче елларда язылган әсәр, 21нче елларда булган фаҗигале хәлләр монда сурәтләнә. Бу хәлләрдән менә бер гасыр вакыт узды. Әлбәттә, бу тарихта булган вакыйгага без күз йомып кына китә алмадык. Беренчедән, бу хәзерге буынга шул фаҗигале хәлләрне күрсәтү. Аннары соң менә хәзер без шул кадәр муллыкта, барлыкта яшибез, барыбер нигәдер без үз тормышыбыз белән канәгать түгел, кадерен белмибез. Менә шушы фаҗигале вакыйгалар күзлегеннән чыгып, тамашачылар бераз хәзерге тормышына бүтән төрле бәя бирсеннәр иде дигән фикер белән дә. Аннары соң инде тагын бу спектакль безнең элеккеге вакыйгаларны гына күрсәтеп калмый, ул безнең заманча яңгырашта, ул без бүгенге көнне дә күрсәтеп алабыз монда. Ул бүгенге көн белән дә аваздаш. Монда элеккеге заманда кешеләр бер-берсен үз-үзен исән калдырыр өчен бер-берсен ашарга мәҗбүр булсалар, корбан кылырга. Хәзер менә шундый хәлләр башкача яктан бер-берсен ашыйлар, турыдан түгел, башка төрле. Мораль яктан үзенә тиң кешене корбан итәргә мәҗбүр. Менә шул проблемаларны да күтәрәбез без монда. Шуның белән бу бүгенге көндә дә актуаль бу әсәр. Ни генә булмасын, миңа калса, нинди вакыйгаларга очрасаң да, барыбер кеше булып калырга кирәк. Дөрес, Шулай, тик барыбер бу спектакльне һәрбер кеше миңа калса үзенчә кабул итәчәк. Һәм бу залдан чыгып киткәндә, минемчә, һәрбер кеше үзенчә үз фикерендә калачак һәм буш теге уйланмыйча чыгып киткән тамашачы булмаячак. Элеккегечә инде карамас дип ышанып калабыз. Гомумән бу спектакль бер кешене дә, бер тамашачыны да битараф калдыра алмый. Аудиториясы турында да әйтеп китик. Нинди тамашачыны көтәсез спектакльгә? Өлкән тамашачылар өчен, чөнки бик тетрәндергеч әсәр, бик көчле тәэсир калдыра торган әсәр. Әлбәттә, бу өлкән тамашачылар өчен. Шулай итеп, тагын бер кат искә төшерик премьера көннәрен. Премьера көннәре, хөрмәтле тамашачылар, без сезне 24-нче, 26-нче июнь көннәрендә көтеп калабыз. Сезне әлбәттә бик яңа формалы, яңа уйландыргыч спектакль көтә. Күрәм, үзегезгә дә кызык, менә бу спектакльдә эшләү. Шуңа күрә мин сезгә чын күңелдән уңышлар телим. Әлбәттә, инде афишада иң лайыклы урын тапсын, әлеге спектакль уйландырсын, безне тамашачыны өйрәтсен. Шулай бит. Җәйләрегез матур үтсен, тиздән әле менә сезнең инде сезон ябылып, ялларга китәчәксез. Яңа сезонда да очрашып торырга насыйп булсын үзебезгә. Рәхмәт сезне һәрвакытта. Рәхмәт сезгә. Без телевидение фондыннан Клара Хәйретдинова башкаруындагы җыр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.